Исәнмесез, без сезгә барабыз тапшыруның иҗат төркеме бүген Урам театрында кунакта. Нәрсә соң ул Урам театры, кайчан барлыкка килгән һәм дөрес булса, анда артист булып теләсә кемне эшкә алалар диләр. Дөрес микән бу? Минем максат бүген әнә шушы үзенчәлекле сәнгатьне эштәнәрәк белү. Без башлыйбыз. Театр артистларының һәр вакыт менә шушындай кызык. Бүген анда Санкт-Петербургтан килгән режиссерлар мастер-класс бирә, яңа спектакль әзерлиләр, һәм бездә карап үтәбез. Урындыкка менергә мисың? Өч метрлы курчаклар, алар ялгышмасам нефтчеләр көнендә дә чыгыш ясадылар менә шушы зур курчаклар белән бик искиткеч матур. Инде әйткәнем, чаманда хәзер Санкт-Петербургтан килгән режиссер мастер-класс бирә артистларга, һәм менә бу маскалар ябалакка ошаган үлгән кеше дип тә әйтәләр аны. Ул баксаң, репетициялар вакытында кулланыла торган маска икән, һәм күбесенчә Санкт-Петербург режиссерлары белән эшләгәндә менә артистлар шушындый балахон киәләр, һәм шушындый маска. Бу Урам артистларына эмоцияларына шушы маска аша бирү өчен эшләнелгән икән. Бик кызык. Икенче дөньямында чыннан да карап үтегән. Шуны әйтеп китәсем килә, Әлмәтнең Җиңел канатлар дигән Урам театры республикада бердән бер Урам театры, алар 3 ел элек оешалар. Шушы 3 ел эчендә алар 300-гә якын костюм тектерәләр, 40-тан артык премьера куялар, бик күп фестивальләрдә катнашалар һәм үзләре дә бик зур дәрәҗәдәге фестивальләрне Әлмәттә кабул итәләр. Бу сәнгатьнең шундый югары бер төре дип әйтергә кирәк, һәм монда сәхнә дә юк, монда тамашачылар да юк. Сәхнә урынын алар урамда урам алмаштыраларга, ә тамашачылар инде урамда йөрүчеләр. Менә шундый Урам театры гадәти булмаган сәнгать. Безнең менә шушы театрның җитәкчесе, шулай бит инде руководитель театрның җитәкчесе Гөлназ. Менә костюмнар, иң кызыгы менә костюм бит инде, сезнең костюмнарны күрсәтә аласызмы безгә бүген? Әйе, әйдәгез. Театрның бөтен байлыгы менә шушында дисәң дә була инде, әйме? 300-гә 300-дән артык дидең бит, әйме? 300-дән артык костюм. Менә иң беренче сезнең хәтерләсәм Лунатик дигән премьера булды, әйме? Лунатик дип атала иде ул. Менә шушы, ага, костюм. Менә шушындый костюм ул. Моны хәтерлисездер әле, шушындый зур буксәле, әйме? Бу спектакль белән чыгыш ясыйсызмы, Гөлназ? Ясыйбыз, ясыйбыз. Декабрь аенда без Мәскәүгә барабыз шул спектакль белән. Иң яраткан әлмәтлеләрнең костюмы, именно образы ул чудаки, ходулисты чудаки. Хәзер карап китегән. Ходулистларның бит озынлыгы ялгышмасам 3 метр, әйме? Менә бу костюмнарның ничә метр иттереп тигәсез сез? Ну, это метровые штаны. Ну, метровые. Да. Ай, моның штаны гына 1 метр дей. Бу минем буема җитәр иде. Мин хәзер фея булып карыйм, миңа килешәм икән, карарбыз. Как тебе тим? Менә бу кызыллар нәрсә кейне аңлатам. Менә булар яңа буга, әйме? Универсиадада менә шушының белән чыгыш ясаганнар. Бик матур, шыннан да. Я
Бу машина йөри. Әлер, біз жүрәттіңіз. Әкшімен әзірдіңіз. Күмін, әкші қапаңыз. Әкші жук, жук, әй, жук, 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 жук. Нормал? Күтен түгі испан, испан премьерасы, испанский премьера құтылар. Минем метр ярымлы буйымнан көлем. Вуаля, шушында ешап кейсін деген. И сенің буйым кішілерінің қысыман. Ой, кошмар. Честно, мұның білен артистлардың шек сағатлар бұл ойылардыр. 5 минут ішінде терлеп іштім. Сізге демек, ояк кемлерінде тігелер әлі күн назайым, ояк кемлеріне. Конечно, конечно. А, на самом деле про клоунские ботинки. Все привыкли, что это такие ботинки с большими носами и обязательно ярко цвета. Но мы тут подошли к этому оригинально, да, и решили шить классические ботинки. Клоунские. Клоунские ботинки, ларна махсус, мескуде тигап поталар, неалар. Это наш экспонат. Самые большие клоунские ботинки. 45-го размера. Ярты метрлы оякки. Рома деген гигитнен ояга зур икен. Клоуны ашын мескеуде махсус шынды гигантский оякки интеге койтаралы. Пантомима уран театрлары артистлар койатырған тоғын бір жанр, хамне аларға костюм көрсетем дей гүлнос. Пантомима вақытында жест мимикалана ішілей, қолларғына ішілей, хан мимикалана ішілейлер. Бұл бік оригинал жанр дегіл нас. Мені кейіп қарамын, үй ала. Беттемсіз, бұл мен деп бұрқан. Мені да сүйлем костюмнар дейм. Әлбәтті, біз қазіргі уақытта бүтін костюмдарды кейіп, артистларына мұна мақсус шушы тапшыру үшін ғына кейіндіріп көрсет алмайбыз. Мұна қазір сіз олар нешек шушы костюмдар білән шығыш жасағанда, өзіңіз қорап кете аласыз. Кеттік. Бір топшыруда Урам театрының бүтін сірлерін, бүтін іштелігін ашып болмады шыңа көрі. Келесі топшыруда да біз Урам театры білен сізін тұрбызыны дәвам етіріпіз. Бізің топшыруыны қарап барығыз. Исен сау болығыз. Исен үсіз сау мұсыз, не екеші сау мұсыз, әтешігіз көкей сауған, неге шығаба мұсыз. Иптешлер, иптеш мұнай иптешлеріне, иптеш иті иптешлер, сқарада борқым, тіліне язабыз. Хорар, Тимур, как думаешь, эти рожки мне, надеюсь, не муж поставил? У тебя микрофон не включен. А что мне? Ты один раз поздоровался, уже три раза простилась. Еще раз вставай. А, сейчас я только что... Я сейчас записала вторую, да, концепцию? Текст любить.